Алхамдулиллахи раббил галамин вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля алихи ва сахби әҗмәин. Каля галәйхи салату вассалам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте. Ин ахбабтум ин ахбабтум ан юхиббакумуллаху та'аля ва расулуху фаадду иза иза туминтум. Әгәр сез Аллаһның һәм аның илчесенең яратуын телисез икән, сезгә ышандырып, сезгә ышанып тапшырылган нәрсәне, ягъни әманәтне саклагыз. Васдуку иза хаддастум. Әгәр бер нәрсә сөйлисез икән, дөресен генә сөйләгез. Ва ахсину җавара ман җаваракум. Һәм инде күршеләрегезгә Күршеләрегезгә яхшы мөнәсәбәтле булыгыз. Күршеләрегезгә яхшы мөнәсәбәттә булыгыз.